Зәки Нури, 22 июнь. Бу хәтәр көн. Хәтта көн түгел, таң. Безнең эскә бомба ташланды. Шиктә идек. Тел күтәреп булмый, әйтеп булмый. Сугыш башланды. Палаткадан ишеп чыкты берәү. Ә берәүләр чыга алмады. Нинди афәт килүләрен илгә шунда гына йөрәк аңлады. Җирне күңел бүтән төстә күрде. Күзләренә сугыш кирде дә, томан, төтен. Таң яктысы ялкын. Тирәдә юк бүтән берни дә. Юк, чәчәкләр бар бит. Ташлар бармак. Йомарланды бар да йодрыкка. Ят кызганнар чөнки кургаш сипте. Бөтенесе кара тәреле. Без шуыштык. Тупка тотырга дип, фашистларны, җинне, пәрине. Кемнәр шуышып, кемнәр үрә торып, бөтенебез утка ташланды. Каршыланды бу көн таңы шулай. Биек җиңү шулай башланды.